Исәнмесез? Ноябрь аеның иң соңгы калын толстушкалары белән танышып китик әле. Декабрьдә алар әле чыкмаган. Ватаным Татарстан, игътибар итмәчә булмый, Ходаем бу балага кул күтәрүдән сакла дигән язмага игътибар итәбез, чөнки бүгелмәдә булган бу хәл укытучы укучыны сүккән тупас сүзләр белән һәм бу турыдагы мәкаләләр башка газеталарда да бар. Ватаным Татарстанда парламент рәисе, Дәүләт советы җитәкчесе Фәрит Мөхәммәтшинның Салихардка бару турында мәкалә бар. Ни өчен игътибар итәбез? Салихард Ямало-Ненецкий салкын край бул, салкын галәмәт өлкә, ул төменнең иң төньягындагы урнашкан һәм анда барып чыккан Фәрит Мөхәммәтшин татарлар белән дә очрашкан. Бу турдагы язманың исеме Җир читендә татарча гөрләшәләр дип атала. Анда Ватан дигән татарлар ассоциациясе инде 92 елдан бирле бар. Һәм Ямало-Ненецкий татарлары, сез исәнме? Онытмагыз, дөнья студиясында карагыз, без сезне дә онытмыйбыз. Тагы шунда ук татар-фин күперен салучылар турында әйтәләр. Әлбәттә, күпер турында әйткәндә, әлбәттә, бу күпер салынган. Татарстан җитәкчеләре Финляндиягә барганы бар, һәм анда татар җәмгыяте, исламия җәмгыяте бик шәп эшли, һәм бу атнада анда Татарстанның бик дәрәҗәле җитәкчеләре, республика президенты һәм татар конгрессының җитәкчеләре шунда булачак. Бу газетте Арша белән Балташ арасында агайны 17 ноябрь көнне иртәнге сәгать 10:00-да аварияда ике кыз бала, 24 яшьлек Руфина Хафизова һәм 20 яшьлек Илсина Сабиржанова гомерләре өзелгән. Машинада 5 кеше булган. Менә шул турыдагы язмага Илсина бәйете дип язылган, Гүлина Шәйхи язган бәйет тә бар. Һәм шушы милләт безнең милләттәшләр мондый вакыйгаларга зур игътибар бирә. Шул ук санда без 18-нче биттә Рауил Фәйзуллинның яңа китабының ничек кызык итеп презентацияләү турында әйтик. Казан ратушында шусында бик затлы кешеләр белән Рауил Фәйзуллин Татарстанның халык шагыйре үзенең китабын күрсәткән һәм тормышын биографиясендә күрсәткән. Шулай ук билгеле кеше Дина Гарипова дигән җырчы үзенең татар җырларын башкаруы турында интервью бирген күңелемә татар җырлары җитешми дип әйтә Дина Гарипова. Хәтергездә булса, ул голос тапшыруы ярдәмендә бөтен дөньяга танылган иде. Әлбәттә, милли тормыш турында язган мәкаләләр мәдәни җомгада күп була. Фуат Уразаев үсеш стратегиясенең төп принциплары дигән мәкаләдә әлеге дә баягы шул стратегия турында үзенең фикерләрен әйтә. Акыллы фикерләр табу җиңел түгел, шуңа күрә Фуат Уразаевның бу язмасы да игътибарга лаеклы. Кызганычка каршы милләттәшебез, билгеле журналист, Яңа Гастер компаниясенең Уфадагы хәбәрчесе Фәнис Фәтхи вафат булган иде. Бу толстушкада мәдәни җомга аның рәсемен бирә һәм аның турында хатирә сүзләре бирә. Тукай турында язма бар, Сөембикә Кашапова яза, анда Тукай турында китап чыгарган Тел әдәбият институты аңа игътибар иткән. Менә монысы кызык. Зәки Вәлиди башкорт халкының илбашы, елбашчысы дип тә санала инде. Аның Мәскәүгә баруы, Ленинлар белән очрашуы, башка татарлар белән аралашуы турында язма Мәскәүгә китеп барыш дип атала. Бу язманы тәрҗемә иткән Рабит Батулла булгач, үзегезчә аңласыз, бу кызыклы язма. Шамил Анакны яхшы хәтерлибез. Нинди талантлы шагыйр иде. Ул Ринат Харис кебек шагыйрларның, Рауил Фәйзуллин кебек шагыйрларның остазы дип әйтергә лаеклы. Ул хәзер инде безнең арабызда түгел. Аның иң затлы шигырьләре бирелгән Тол хат, ике тол, мәрхүм абзыйга элегия, иске кабер ташындагы язу, Шамил Анакны онытырга ярамый. Шул ук мәдәни җомга да Диләвер Усманның Кырым татарлары турында язмасының соңгы өлеше куелган. Монда Лениннең Кырым татарлары турында сүзләре, цитатасы, Югары Совет Президиум указы Кырым татарларын кире кайтару турында документларының тексты да китерелә. Мөхәммәт Мәһдиев турында язма бар. Бик үзәккә үткән зур милли шәхесләр турындагы язмаларга тарих турында бу газета яза. Менә Гаяз Исхакының кызы Сәгадәт дигән язмада бик матур, мәгънәле, тарихи истәлекле рәсемнәр бар. Беләсезме кем булган ул Сәгадәт Чагатай? Ни өчен ул Чагатай булган, аның ире Чагатай, Таһир Чагатай нинди кеше булган? Менә шушы язмадан белә аласыз. Татар язма әдәби теле бу акыллы кешегә, интеллектуалларга бер тәгаенләнгән язма. Шулай ук кемгә кизәнәбез дигән язмада тарихи шәхесләргә мөнәсәбәт,
турында шулай кызыклы язма бар. Күрүнүнчө мәдәнизмга үзенин жолунда бара, үзе шушы мәдәни кишләр бардыр дип, аларны сакларга, якларга тырыша әлбәттә, ничек барып чыгармынсы. Инде стратегия җиде дигән мәкаләне бастырды бездә Поволжье. Урысча булса да, Рашид Әхмәтов һаман да татарның киләчәге турында уйлый. Бу язмасында ул Россиянең кыйбласына билгеләүчеләр флот белән армия гына дус була ала, безнең союзник була ала дигән сүзгә ул, әгәр дә кылыч белән күсәк кенә дус булса, ул дәүләт, ул ил, ул халык кая бара дип әйтә. Ягъни ул татарның үсешен ул югары әхлаклы, югары зиһенле идеология булырга тиеш дип саный һәм үзенең тәкъдимләрен кертә. Булат Солтан Бәковның юбилеена бәйле аның турында мәкалә бар. Ул Булат дип атала, менә Рәшит Әхмәтов үзе язган, гомумән русча чыккан бу газеттә милләт турында язмалар тулып ята, башкалар да шулай булсын иде. Шәһри Казан газетасының иң төп нигез мәкаләсе булып бу санда тора Исмагыйл Шәңгәрәев турында зур язма һәм фоторәсемнәр. 11 бала әтисе, 10 анык бабасы, үзе яшь кенә кеше. Исмагыйл Шәңгәрәев билгеле кеше, Бугырысланда шагында ул милләт, дин турында язмалар җибәрә иде, актив иҗтимагый эшләр белән шөгыльләнә иде. Мин шүрләп куя идем, бу кадәр кызу, кыю фикерләр өчен зәрлекләп моның башын ашамасыннар дип. 2000-нче елларда ул Берләшкән Гарәп әмирлекләренә киткән. Аңа кадәр аның әтисе Пермдә, Ростов шәһәрендә имам булып эшләгән. Һәм шушы дин һәм милләт юлыннан тайпылмаган Исмагыйл Шәңгәрәев инде хәзер Дубайда бик яхшы бизнес белән шөгыльләнә. Үзенең 2 яшь баласы белән калганыннан соң, үзенең халал җефте вафат булганнан соң гаилә корып 11 бала атисе булган. Аның инде 10 оныгы бар. Һәм үзенең башка милли эшләрдә дә, кәсеп эшләрендә дә шундый уңышлы һәм үзе дә кыю үз кыйбласыннан тайпылмый торган кеше ул, һәм Шәһри Казанның куш битендә аның турында рәсемнәр һәм шул исәптән балаларының рәсемнәре, Татарстан президенты Рустам Миңнеханов белән дә рәсемнәр, ягъни Линария Мөслим язган бу язмада милләттәшләребез арасында бик зур игътибарга лаеклы һәм чит илгә китеп тә үзенең туган җирен, туган милләтен, Ырымбурны да, Татарстанны да, гомумән Россия татарларын да, мөселманнарын да күтәргән, хәзерге заманча яши торган Исмагыйл Шәңгәрәев турында язма бар. Шәһри Казан шушы язмасы белән әлбәттә үзен чын милли рухлы басма итеп күрсәткән һәм әлбәттә бу язмага игътибар итәргә кирәк. Акчарлак газетасының бер генә беренче битендәге рәсем кызык күренде бу. Күп эчмәсәң, сөяркәләр белән йөрмәсәң, акча бетми ул дип әйткән, шундый табышмак әйткән Рөстәм Закиров җырчы. Андый язмалар әлбәттә мондый газеттә бул. Күрәсез, бу сары түгел, зәңгәр төстәге газет, Акчарлак газеты. Шунысы кызык. Акчарлак 3-нче һәм 13-нче декабрь арасында үзенең язылу бәясен киметеп 611 тәңкәгә генә яздырта. Ярты елга, ягъни 24 санны шушы бәягә алып була дип әйтә. Ягъни, агайны әбүнәчеләр, подписка бетеп бара, татарча газетләргә, журналларга язарга онытмасыннар дигән ишарә кинәдер инде бу. Мин дә шундый ишарәне сезгә ясыйм. Исән сау булып торыгыз хәзергә.